Диңгезләр арасындагы киртә. Галимнәр исәпләү буенча су җир өслегенең 71%-ын алып тора. Шуңа күрә җирне кайвакыт су планетасы дип атыйлар. Әгәр планета өслегенең гомуми күләме 510 миллион квадрат километр булса, дөнья океаны 360 миллион квадрат километр чамасы мәйданны алып тора. Мәктәп курсыннан белгәнебезчә, суның күпчелеге өлеше океанда, бозлыкларда, континенталь сулыкларда һәм җир асты суларында күпкә азрак. Шул ук вакытта төрле диңгез һәм океан сулары үсемлек һәм хайваннар төрлелеге белән генә түгел, составы, тыгызлыгы, төсе белән дә аерылып тора. Елгалар һәм диңгезләр белән бәйле гадәти булмаган күренешләрнең берсе галаклин дип атала. Ягъни, бу диңгез суларының ике катламы арасындагы тозлылык аермасы. Су тозлыгының кискен үзгәрү зонасы һәм аның тыгызлыгы шулай дип атала. Нәтиҗәдә, без ике диңгез һәм океан, яки диңгез һәм елга арасындагы шикне күрә алабыз. Скаген шәһәреннән ерак булмаган Төньяк һәм Балтик диңгезләре шиге галаклинны күзәтергә мөмкин булган очракларның берсе. Галаклинның тагы бер мисалы Гибралтар бугазы. Анда Орта диңгез һәм Атлантик океаны чорый. Монда су шул ук сәбәпләр, тозлылык һәм тыгызлык дәрәҗәсендәге аерма аркасында кушылмый. Ләкин монда сүз горизонталь галаклин турында бара. Аны турыдан-туры күреп булмый, шуңа күрә 20-нче гасырның икенче яртысында гына ачыла. Гибралтар бугазының суларын өйрәнә башлаган беренче кеше атаклы диңгезче һәм галим француз Жак-Ив Кусто була. Ул һәм аның командасы Урта диңгез белән Атлантик океан суларын анализлау буенча зур эш башкаралар. Аннары тикшерү өчен әйберләрне бугазның үзендә ала башлыйлар. Хәтта диңгез белән океан кушылган урында да суның үзлекләре төрле булып кала. Алар кушылмый. Һәм нәтиҗәдә хайваннар да, үсемлек, су асты дөньясы да төрле дәрәҗәдә аерылып тора. Бу ике су массасы Гибралтар бугазында инде 1000 ел очрашалар һәм аларның инде күптән бергә кушылырга тиешлеге, тозлылыгы һәм тыгызлыгы бер төрле, яки һич югы охшаш булуын фараз итү мантыкка ярашлы булыр иде. Ләкин алар очрашкан иң якын урыннарда да һәр кайсы үз үзлекләрен саклый. Башка сүзләр белән әйткәндә, ике су массасы очрашкан урыннарда су пәрдәсе аларга кушылырга ирек бирми, дип тикшерүче яшермичә саклануын белдерә. Гибралтар бугазын өйрәнү өчен Жак Кустога 20-нче гасырның 60-нчы елларында немец галимнәренең Кызыл диңгез һәм Һинд океаны очрашкан урында Бабел-Мандеб бугазындагы суны тикшеренү нәтиҗәләре тәргеш бирүе кызыклы. Күренеп торган киртәләр булмауга карамастан, биредә диңгез һәм океан сулары да үзара кушылмаган. Жак-Ив Кусто бу күренешнең изге Коръән аятларында тасвирланганын белгәч, тагын да ныграк гаҗәпләнә. Мәсәлән, Әр-Рахман сүрәсенең 19-нчы һәм 20-нчы аятларында түбәндәге юллар бар. Ике диңгезне очрашсыннар дип җибәрде. Араларында алар ташып чыга алмый торган бер киртә бар. Әмма белүебезчә, табигатьтә диңгез һәм океан сулары гына бер-берсе белән очрашмый. Елгаларның бер өлеше диңгезләргә коя, ләкин шул ук вакытта елгадагы төче су диңгез тозларына үрелми. Әгәр дә шундый киртә булмаса, диңгезгә коя торган елгалар тозлы сулыкларга үрелер, барлык үсемлекләр һәм хайваннар дөньясы бөтенләй башка булыр иде. Бу хакта да изге Коръәндә әйтелгән.
Әл-Фуркан сүрәсенең 53-нче аятында түбәндәге юлларны укый алабыз. Ул ике диңгезне янәшә куючы. Бу елгалар татлы, сусауны баса торган, теге диңгезләр исә тозлы, ачы. Ул бу икесенең арасына бер киртә һәм күренми торган пәрдә куйды. Әгәр фактларны чагыштырып карасак, күз алдыбызга шундый картина килеп баса. Бу күренешне тасвирлау Коръәндә очрый. Белгәнебезчә, Коръән 7-нче гасырда иңдерелгән. Ләкин бу күренешләр турында 20-нче йөздә бай фәнни базага, алдынгы технологияларга, тирән суларда кулланыла торган аппаратларга, лабораторияларга һәм башкаларга ия булгач кына билгеле булган. Булар галимнәргә су киңлекләрен яхшылап өйрәнергә мөмкинлек биргән. Бу очракта сорау туа. Халыкка бары тик 14-нче гасырда гына билгеле булачак әйберләр әлеге аятларда ничек барлыкка килгән? Әгәр дә бу кеше язган әсәр икән, борынгы кешеләрнең әлеге сорауны ачыклаган, тасвирлаган тирән сулыкларда кулланылган аппаратлары, лабораториялары ничек юкка чыккан? Мантыкка ярашлы аңлатма шунда ки, изге Коръән бер яки ике кешенең, хәтта 1000 кешенең дә әсәре түгел. Чөнки бу диңгезләр, елгалар, океаннар, алар арасындагы киртәләрне бар кылган Аллаһ Тәгаләнең илаһи язмасы. Моңа сәләтле башка көч юк.